Bir зәңгәр диңгездә Ошкын исемле алтын балык яшәгән. Ул бик шаян һәм җитез булган. Ошкын барлык алтын балыклар кебек теләкләрне чынга ашыра алган. Диңгез, әйт әле, бүген кемгә минем ярдәмем кирәк? Алтын балык, дусларыма барча алып, алтын балык. Сәлам, кызылкай. Ә син нишләп шундый кәефсез? Минем кыскачам сынды. Хәзер үземә яңа өйдә төзи алмам инде. Бер дә борчылма. Мин сиңа ярдәм итә алам. Минем кыскачымны да төзәтә аласыңмы? Әлбәттә. Рәхмәт, Ошкын. Исән бул. Киттем. Алтын балык, дусларыма барча алып, алтын балык. Әй, нәни? Сәлам, нәни. Синең бу балыклардан тизрәк буласың киләме? Юк, алардан калышмыйм дип кенә ашыгам. Минем алар белән бергә уйныйсым килә. Үземә генә күңелсез. Әйдә, мин сиңа булышырмын. Хо-хо! Шундый күңелле. Минем хәзер дусларым бар. Рәхмәт сиңа, алтын балык. Алтын балык, дусларыма барча алып, алтын балык. Салмак, салмак. Син кайда? Менә икәнсең. Ә нәрсә булды сиңа? Кәефең дә юк бугай. Минем кармавычларым бигрәк күп. Һаман шуларга буталып йөрим. Буталам да йыгылам. Башкалар миннән син әкрен, авыр сөякле, озак кыймылдыйсың дип көләләр. Бәлки, сиңа ашыкмаскадыр. Кара, синең бит 8 кармавычың. 8 ярдәмчең бар. Ура, булдырдым. Димәк, мин авыр сөякле түгел. Юк, әлбәттә. Син бары тик үзенчәлекле генә. Теләкләрне чынга ашыру өчен кайвакыт тылсым да кирәк түгел. Бер җылы сүз, сабырлык һәм игътибарлык та җитә икән.